Qaynar сәлем, қадірлі телевизор қараушыларыбыз. Сіз TMTV каналында барушы музыкаль қаймақ тапшуын қарайсыз. Аның бүгінгі алып барушысы мен, Кореев театр артисті Рамиль Вафин. Шығарылыш дәвамында шәп клиплар қарарбыз. Барлық артистларны тиешлі басқычлар бойынша орнаштырырбыз. Һәм достыбыз интернет турында қызыклы фактлар белән бүлешербез. Чөнки нәкъ менә 17 май интернетның туган көне. Димәк, башлыйбыз. Соңғы берничә елда шундый нәтиҗә ясаганнар. Интернетта утыручылар саны 5 миллиардка җиткән. Димәк, әле дөнья күләм пәрәвезне кулланмаган кешеләр дә бар. Сез ничектер, әмма мин тормышымны интернеттан, радиодан һәм телевидениедан башка күз алдыма китерә алмыйм. Бигрәк тә TMTV каналында барган шәп клиплардан башка яшәү күңелсез булыр иде. Шуңа күрә вакытны сузмыйк. Зәвыклы Илвинаның чыгышын бергәләп карыйк. Мәхәббәттән кашып китеп барам, ялкынында куркам януда. Кеше ярын сөю гөнаһ бит ул, бик тә куркам гашыйк булудан. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Мәхәббәттән кашып китеп барам, авыр сулап күңел елады. Сөюемнең бәхет мизгелләре затып калды мине юатып. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма.
Берәүгә дә сер түгел. Интернетта иң популяре инглиз теле. Ә хит-парадыбызда популяр җырлар арасына Вадим Захаровны кертергә мөмкин. Димәк, нәкъ менә әлеге мизгелдә матур композицияны тыңлыйбыз һәм җәйге клипны карыйбыз. Алло, Әнисе, мен урам әйләнеп кайтыйм әле. Ярар, бар. Төрле хәлләр булды безнең урамда да, безнең урамга да яуды кызыл карлар, безнең урамнан да узды алар узды, ятлар белән узды, без яраткан ярлар. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizning uramda da şeyler demek ötken, bizning uramga da kışlar kilesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizning uramda da şeyler demek ötken, bizning uramga da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bizning uramga da tuyular kirdi tuyular, biz yaratkan yarlar uzdu uram boylap. Bizning terezige de bakmadı da ağlar, gürülevkler bulup aktı kızıl karılar. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizning uramda da şeyler demek ötken, bizning uramga da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bizning uramga da bayram kiler dedik, her saluga to'xtab g'urur boshni edik, boshni iye o'zib ketdi yashlik, eksing go'zal yashlik, nek ko'zlaring yashlik. Biz yaratgan yarlar eni buldu ko'kdan, bizning uramda da şeyler demek ötken, bizning uramga da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizning uramga da şeyler demek ötken, bizning uramga da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bizning uramga da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Дуслар, сез безне социаль челтәрләрдә эзләп таптыгызмы әле? ВКонтакте төркемебез һәм Telegram каналыбыз сезнең өчен гөрләп эшләп килә. Рәхим итегез. Әлегә исә рәхим итеп Арина Юртаеваның мәхәббәтле җырын каршы алыйк.
Yılmayasın min şul şaklarımda Başargıçtay köke talpınım Mehabetim yaktı yıldızım sin Мәңгі sönmez yürek yalgınım Şunday rahat senin yanında bulgaç Doyu senin soluşun Bulsan ide ming'a gümürlük yar Seyip öyle gitken yazmışım Şunday rahat senin yanında bulgaç Doyu senin soluşun Bulsan ide ming'a gümürlük yar Seyip öyle gitken yazmışım Аяшқына ерек күрешерге Әгер бір күн сені көрмесем Сүйу хисені білер едім екен Жерде барлығыңы білемесем Шундай рақат сенің янда болғаш Тойы сенің солышын Болсан еді миңа ғұмірлік яр Сүйіп өле кеткен yazmışım Şunday rahat senin yanında bulgaç Tойы senin solышın Bulsan еді миңа ғұмірлік яр Сүйіп өле кеткен yazmışım Bulsan еді миңа ғұмірлік яр Сүйіп өле кеткен yazmışım Интернет һәр 8-нче никахның һәм 10-нче аерылышының сәбәбе булып тора. Беренче чиракта булачак ир белән хатын интернет челтәрендә таныша, ә икенчесендә төрле кымарлы уеннар, виртуаль һәм реаль хыянәт кебек начар гадәтләр аркасында аерылыша. Никахыбыз нык булсын, яратып һәм яратылып яшик. Шулай ук Филүс Кахировның дәртле чыгышын карарга онытмыйк. Игътибар зәңгәр экраннарга. Qorlar gülme kışnımızın yolları Şımşımda jil tuzağında jisqınlırav munları Jisqınlırav gümüş munlar uylada dinin hatta Dinin hatta uylarım yaşlıkka alıp kaytar Jisqınlırav gümüş munlar uylada dinin hatta yaşlıkka alıp kayta Uylaka Sinem kapta Şımşımda jil tuzağıda jisqanlar alımınları Baya balık bara iken kışlamızı deyim
Җир шарында көн сайын 247 миллиардка якын электрон хат җибәрелә, әмма аларның 90%-ын спам һәм вируслар тәшкил итә. Шуңа күрә чит ят адрестан килгән хатны ачканда сак булыгыз. Әлеге киңәшне мыегыгызга чырнап куйгансыздыр дип ышанып, чираттагы инструменталь клипка күчәргә тәкъдим итәм. Разил Камаловны бергәләп каршылыйк. Аваз, моң, аһәң. Бу төшенчәләрнең вакыт чиклелеге билгеләнмәгән. Ул юк. Кайчандыр еракта борынгыда яралган милли аваз чырлар аша сәяхәтен туктаусыз дәвам итә. Һәрбер чыр вәкиле бу моңны изге әманәт итеп саклый һәм алга тапшыра. Бабаларыбыз аһәңе безнең балаларда кайта аваз булып яңгырый. Яңгырачак. За здоровьем круглый год вас Чувашия зовет. Исцеляет на ура. Здесь природная вода. Хвалит весь честной народ. Волжский сероводород. В мир здоровья, красоты приезжай сюда и ты. Действуют сезонные скидки и спецпредложения. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста. Бик беләсегез килсә, интернетка керү шикләнгән бердән-бер ил ул Төньяк Корея. Биредә интернет белән бары тик дәүләт эшлекләре, җитди тикшеренүләр белән шөгыльләнүче галимнәр, студентлар гына куллана ала. Шуңа күрә барыннан да канәгать булып яшик. Дигән теләктә чираттагы мәгънәле җырга күчик. Телеэкраннарда Ленур Биктимиров.
яшик булганына Rabbim birgen bizge barısın Oyap kullar Kurir kuzeler birgen Sabırlıktan birgen zurasın Barda kalar Baylık malın kalar Kala işlenmeyen işlerin Kala vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen şılı sözlerin Nefislerini Alğa jibermişer Riza bulup yaşik barına Unutmuşa Barıp basasımını Bir zaman Rabbim karşına Barda kalan Baylık malın kalan Kala işlenmeyen işlerin Kala vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen şılı sözlerin Barda kalan Baylık malın kalan Kala işlenmeyen işlerin Kala vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen şılı sözlerin Kala vakitinde yakınlarla Eğitilmeyen şılı sözlerin Eğitilmeyen şılı sözlerin Хәзерге вакытта интернетта 1,86 миллиардтан артык веб-сайт эшли. Аларда төрле хезмәт, продукт, мәгълүмат һәм башкалар тәкъдим ителә. Музыкаль каймак тапшыруында исә бары тик матур җырлар һәм сыйфатлы клиплар тәкъдим ителә, дуслар. Чираттагысы Лилия Ишемьяровадан. Көтмәгәндә аны мин очрадым, көтмәгәндә кабынды сөюде. Бәхетемә ышандым, канатландым, яхшылыкка гына юрадым. Тик юк булды татлы төштәң белән, эләктем мин алдану капканына. Ай күрде кояш алды, терек булды, шык белән бар хисләре сүрелде. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Ничек ышандым соң икән аңа, ничек эләктем алдау сүзләренә. Мең сорауга җавап юк, телсез калдым, мәңгелеккә сынды канатларым. Яралы җанга тынычлык эзлим мин, түзерлек түгел ярсый йөрәктәем.
кабатланыр, кабыныр сөюлды, тик ышаныр микән йөрәк тагы. Иркәләп тазлады, ярата дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп тазлады, ярата дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, язмышымды бутады, ярата дип уйладым. Мине ярата дип уйладым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Google дөньядагы иң популяр эзләү системасы рейтингында беренче урында. Ә менә хит парадыбызның чираттагы баскычында Азалия Вәлиева басып тора һәм йөрәкләргә үтеп керердәй клипы белән безне сөендерә. Игътибарыбызны телеэкраннарга юнәлтик. Düşlerime bir yaş kerip yoksundırıp uyadalar. Eti özü kolları bilen salgın ağaç ihatalar. Kugerşinler gürliydi zor kapkanın kıyığında. Kugerşin balalarıday üsteksizimi kıyınında. Yok yuzağı, yok aşk ışıları, işikleri, baskışları. Göz aldımda haman durar, jilleri tükkine aşkan, jilleri tükkine yapkan, jil kapkalar sağındırar. Kapka asılarının gına bepkelerdey kirdik şuap. Bepkeleri köpten yok indi, biz yaşaybiz dünya kuap. Kapkaları hazır temir, bala şaka bulmay kaytıp, kirerge bir urun tapmay, jiller yürü kapka şaka. Yok yuzağı, yok aşk ışıları, işikleri, baskışları.
җилләр үтеп кенә япкан җил капкалар сагындыра җил капкалар сагындыра. Һәр минут сайын онлайнда 70 яңа блог барлыкка килә. Белмәгән булсагыз, белеп торыгыз. Һәм чираттагы мәхәббәтле гаиләне каршы алыгыз. Эфир киңлеген Ризат һәм Зинира Рамазановларга тапшырабыз. Куеныма кысып сине сөяр булам, йөрим күктән хыялланып синле уйдан. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып калыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Кайыннарым утырай күп назыдан ыйып, мәхәббәтенең җылысыннан рәхәт тоеп. Мин дә сиңа бүләк итәм йөрәгемне, аңла инде сине генә сөйгәнемне. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Кайыннарга җилләр ялгыш кагылса да, давыллары иннәреңә сарылса да. Кар бураны каеннарны ятка бирмәс, минем кебек сине шашып үркеп сөймәс. Аккар булып Куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып,
Хит парадыбызның абсолют лидерын атар алдыннан барлык катнашучыларны искә төшереп узарга тәкъдим итәм, дуслар. Бездән аерылмагыз. Karşı çıkma benim yoluma. Biz yaratkan yarılar eni buldu kökten. Bizden uğramda da şeyler demek ötken. Белгечләр әйтүенчә, Россиядә яшәүче күп кенә кешеләр сөйгән ярларын Дус туганнар компаниясында таба. Танышу популярлыгы буенча 2нче урында эш, 3нче урында уку, аннары гына интернет аша танышулар килә. Яраткан телевизор караучыларыбыз, ә сез сөйгән ярыгыз белән ничек таныштыгыз? Хатирәләрегезне яңарткан арада җырлы гаиләнең клибына күчәргә тәкъдим итәм. Телекраннарда Рамил, Рамилә Хайретдиновлар. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә. Мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам. Бәхетемә күзләр Yazmış şilleri de yüreklerini sağnu sağış bilen bilmesin. Sen minek eminim bәхетемsin, bәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә. Мин яратам сине
Популяр җырчыларны һәм сыйфатлы клипларны берләштереп торучы тапшыруыбыз күз ачып йомганчы узды да китте. Әлеге чыгарылышта хит-парад резидентларын тиешле баскычлар буенча урнаштырдык. Шулай ук интернет белән бәйле кызыклы фактлар барладык. Кыскасы, вакытны файдалы һәм кызыклы итеп уздырдык. Музыкаль каймак тапшыруын бүген мин, Рамил Вафин алып бардым. Киләсе очрашларга кадәр TMTV каналыннан аерылмагыз. Thank you.